Күренекле композитор, фольклорчы Җәүдәт Харис улы Фәйзи 1910 елның 4 гыйнварында Оренбург шәһәрендә укытучы гаиләсендә дөньяга килә. Кечкенәдән халык җырларын тыңларга яраткан Җәүдәт башлангыч музыка белемен шушы шәһәрнең Татар Шәрык музыка мәктәбендә Хәлимә Булатова Терегулова классында ала. Булачак композиторның музыка белән кызыксынуына якын туганы драматургия классигы Мирхәйдәр Фәйзи зур йогынты ясый. Ул аңарда музыкага һәм театрга мәхәббәт уята. Җәүдәт 15 яшендә Күз яшьләре пьесасын иҗат итә. Аның тәүге әсәре Оренбургта татар драма труппасы тарафыннан сәхнәләштерелә. 1925 елда Фәйзуллиннар гаиләсе Казанга күчеп килә. Урта мәктәпне тәмамлагач, Җәүдәт Фәйзи Түбән Новгород якларындагы Ише авылында укытучы булып эшли. 1933 елда Казан юридик институтын тәмамлый. Шушы еллар эчендә әдәби иҗаттан аерылмый. 1929 елда аның 6 бармак комедиясе, 1930 елда хикәяләр җыентыгы басылып чыга. 1934-38 елларда Мәскәү консерваториясе каршында ачылган татар опера студиясендә Борис Шехтер классында укый. Бер үк вакытта уку-укыту бүлеге белән җитәкчелек итә. Казанга әйләнеп кайтканнан соң радиокомитетта музыкаль тапшырулар редакторы, Татар Академия театрының музыка бүлеге мөдире һәм дирижеры, Татар филармониясе директоры һәм сәнгать җитәкчесе булып эшли. Җәүдәт Фәйзи үз гомерендә 20дән артык спектакльгә көй яза. Төрле жанрдагы спектакльләргә музыка язу композиторның күп кырлы иҗатында аерым урын алып тора. Мирсәй Әмирнең Тормыш җыры, Таҗи Гыйззәтнең Ташкыннар, Мөхәммәд Әблиевнең Шәмсе Камәр, Нақи Исәнбәтнең Хуҗа Насретдин һәм башка спектакльләргә язган көйләре аның иҗат диапазонын киңәйтә. Композитор музыкаль комедия жанрын үстәүгә күп көч куя. 1942 елда ул Таҗи Гыйззәт либреттосына нигезләнеп беренче татар музыкаль комедиясе Башмагымны иҗат итә. Спектакльнең премьерасы шул ук елны татар опера һәм балет театрында була. Төп музыкаль образы татар халкының Башмагым җыры булган. Юморга, хис кичерешләргә, җырлы биюле күренешләргә, лирик көйләргә бай тамаша искиткеч зур уңыш казана. Соңрак либреттосы украин, рус, башкорт, тува, бурят, үзбәк телләренә тәрҗемә ителеп, илебезнең төрле театр сәхнәләрендә куела. Композитор тарафыннан Әхмәт Фәйзи, Гамир Насри либреттоларына бер-бер артлы иҗат ителгән Акчарлаклар, Идел буенда музыкаль комедияләрендә, либреттосын Гадел Кутуй әсәренә нигезләнеп үзе язган Тапшырылмаган хатлар операсында заман темасы ачык яктыртыла. 200дән артык җыр, шулай ук романслар авторы Җәүдәт Фәйзи иҗатының башлангыч чорында ук вокаль музыкага зур игътибар бирә. Аның иң беренче җырларыннан берсе Хади Тахташ шигыренә язылган Урман кызы җыры. Җыр 1932 елда шагыйрьнең вафатына 1 ел тулу көннәрендә уздырылачак искә алу кичәсе өчен махсус языла һәм шунда беренче тапкыр башкарыла. Композитор 1936 елда шагыйрь Муса Җәлил белән иҗади берлектә Пионер җырлары альбомын иҗат итә. Аның Комсомолка Гөлсара, Шауласын, Гөрләсен безнең җыр Әхмәт Ирекәй сүзләре, Татарстан нефтчеләре маршы Нури Арслан сүзләре, Бу кырлар, бу үзәннәрдә Сибгат Хаким сүзләре, Тыңларсыңмы җырымны Гөлшат Зәйнашева сүзләре һәм башка җырлары зур популярлык казана. Ул шулай ук Зоя Космодемьянская, Газинур Гафиятуллин, Муланур Вахитов турында балладалар, камера инструменталь әсәрләр яза. Җәүдәт Фәйзи авылларга, районнарга чыгып, халык җырларын, уеннарын язып ала, милли музыкаль фольклорны өйрәнү һәм пропагандалау юнәлешендә актив эшли. 1971 елда татар халык җырлары тупланган халык җәүһәрләре җыентыгын бастырып чыгара. Кошлар кебек, Матур булсын, Рәйхан кебек күп кенә татар халык көйләренең эшкәртмәләре авторы да ул. Композиторның Тукай һәм музыка Салих Сәйдәшев халык җырларын башкару турында кебек татар музыкаль мәдәниятенә караган мәкаләләре, яшь вакыттан алып барган көндәлекләре, язып калдырган истәлекләре халкыбызның бай мирасы.
Композиторның музыка сәнгате өлкәсендәге эшчәнлеге югары бәяләнә. Ул 1944 елда ТССРның, 1957 елда РСФСРның атказанган сәнгать эшлеклесе, 1964 елда ТССРның халык артисты исемнәренә, 1966 елда ТССРның Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләгенә лаек була. Җәүдәт Фәйзи 1973 елның 30 апрелендә Казанда вафат була. Яңа татар бистәсе зиратында җирләнә. Башкалабызның бер урамы аның исемен йөртә. Оренбургта һәм Казанда композитор яшәгән йортларга мемориаль такталар куелган.